Мен 1995 жылда Казан дәүләт ветеринария академиясын бетердем. Төп һөнәрем хайван врачы. Эштә сыерларны не дәвалау шундый рәхәт булып китә, әгәр дә сыерларны шулай коткара алсаң, күңелгә тынычлык булып китә инде. Әлеге дә баягы тагын шул шәхесләр бик зур тәэсир ясый. 95 елны килгән иде ул Зәйнәп Фәхретдинова группасына баянчы Ривка Рәметтинов. Мин исләрем китеп шуны тыңлыйдыр идем. Менә аның өздереп уйнауларын шуннан әлдә колакта чыңлап торган уйнауларын. Шуны күргәннән соң мин баяннан да шундый тавышлар чыгарып була микән дип көн-төне тотындым баянда уйнарга. Баянны халыкка күрсәтергә кирәк, чөнки ул бетеп бара хәзер. Күрсәтергә кирәк. Менә эстрадада шундый шәхесләребез безнең. Шулар уйнамаган булса, мин баянны белмәс идем дә нинди корал икәнен. Алар күрсәттеләр аның нинди мөмкинлекләргә ия икәнен. Минем өчен конкурс ул менә баянның матур моңын әзрәк халыкка җиткерә алсам, әз генә булса да, минем өчен шул җиңү. Мин Мансур Сафин, Халык җәүһәрләре фестивале финалисты. Сезне 14 мартта гала концертка чакырып калам.